үстереп, мәктәптә иң яхшы укучылар итеп, һәм әле аның өстенә бу балаларның барысы да музыкантлар. Кайсы баянда уйный, кайсы домрада уйный, кайсылары өздереп җырлый, лауреат исемнәре алганнар. Менә шуңа авылыбыз исеменнән дә инде Наилә апайга бик зур рәхмәт әйтәбез. Һәм иң куанычлысы, шушы ун баланың тугызы шушы җирлектә гаилә корып яшиләр. Тугызы. Һәм инде унынчысы да бар, ансы Әлмәттә, ну монда салган өе бар. Алар да гел шушында кайта. Әйтсәк инде менә унысы да авылда калырлык итеп, эшчән итеп тәрбияләп үстергән ана. Батыр ана, герой ана безнең каршыбызда. Аллаһның рәхмәте булсын. Менә гаиләләр белән карасак инде хәзер, ике кыз иң башта менә Гөлназ белән Рәмзия. Аннан соң малайлар китә инде. Фәнис, Алмаз, Рәмис, Рамил. Рамил юк әле, барысы да 100% килеп бетмәгәннәр бүген. Алинә бар, ие килгәннәр монда. Менә киленнәр дә үзләре төсле бик тә.